Кариев театрында тиздән премьера «Юсуф» спектакле. Аның репетициясе мизгелләрен төшерү төркемебез белән без дә күреп кайттык. Бу әсәр, менә бу премьера бүтән Казан өчен генә түгел, шул Татарстан өчен бик зур татарча әйтсәк громкий премьера булып торыр, чөнки Кыйса Юсуф әсәре бүтән татар халкына дип әйтсәк тә була, татар гына түгел, бүтән башка халыкларга таныш әсәр, бик мәгънәле әсәр. Шуның өчен мин бик зур җаваплылык үзем өстендә сизәм һәм премьерадан ничектер бер курку хисе белән көтәм премьераны. Илсаф спектакльдә төп рольне Юсуфны башкара. Ул бу геройны башкару үзе өчен зур сынау дип атады. Минем образга килгәндә, әлбәттә каршылыклы роль, әлбәттә теге ниндидер бер идеал минемчә. Мин ничек дип әйтим? Андый рольләр бит ул уйнарга йомшак итеп әйтсәк, бик сәхнәдән кызык тоелмый, кызык күренми дип әйтимме. Минем өчен менә бер характерность эзләү, ниндидер бер аңа хас бер үзенчәлек табу төп мәсьәлә иде һәм мин аны эзлим. Күп кенә аның фикере белән килешәм, күп кайбер фикерләр белән килешеп бетә алмыйм, чөнки мин алай эшләмәс идем дип әйтер идем, ләкин бик җаваплы роль. Әзерлекне күз чите белән генә күрсәк тә, ышанып әйтә алабыз. Тамашачы әлеге әсәр аша театр дөньясын үзе өчен бөтенләй башка бер яктан ача алыр. Орлыклык кына калдырып, калганнарын 7 ел тоташтан ашагыз. Шуннан соң тагын 1 ел килер. Бу елда инсаннардан Аллаһка мул яңгыр явыр. Җимеш сутлары белән үсемлек майы сыгарлар.